Айнагүл Жалдошевна, исәнмесез? Исәнмесез. Менә бу атнада Республика клиник хастаханәсендә пациентларга беренче тапкыр коронавируска каршы антитәнчекләр булган плазма күчереп салынды. Инде донор буларак 6 кеше исәпләнә. Менә аларны ничегрәк итеп сайлыйсыз, нәрсәгә игътибар итәсез? Это люди молодого возраста, без сопутствующих заболеваний. Плазма доноры булган кешеләр яшь, хроник авырулары юк. Аларда бернинди йогышлы авырулар ачыкланмаган. Донор булу өчен төп шарт ул кеше коронавирус белән авырып тулысынча терелгән булырга тиеш. С подтвержденной коронавирусной инфекцией. Плазма 3 пациентка күчереп салынды, аларның хәлләрен авыр дип билгеләделәр. Менә бу махсус плазманы дип әйтик, инде күчереп салу гадәтиннән аерыламы? Процедурно не отличается. Что говорить о дозе? Бу эш гадәттәге кан салудан аерылмый, дозасы күпме дип сорасагыз, анысы да бөтен дөньядагы кебек. Кытайда да, Америка Кушма Штатларында да, Мәскәүдә дә шулай ук иде. Бу атнада без 8 пациентка плазма салдык. Алар барысы да реанимациядә ятучы авыр хәлдәге кешеләр. Айнагүл Жалдошевна, менә бу плазманы күчереп салу ул сынау рәвешендә уздымы? Сез хәзер пациентларның хәлен тикшереп торачаксызмы? Яисә инде бу безнең даими практикага әйләнәчәкме? Все-таки мы опираемся на доказательную медицину. Сыворотка еще не создана. Бу авыруны дәвалау өчен яңа дарулар уйлап табылмаган, вакцина сынала гына. Плазма салу медицинада даими кулланыла торган алым. Ул бу очракта да тулысынча кулланылышка кирип китерме? Әйтеп булмый. Авырып терелүчеләр көннән-көн арта. Безнең донорларны сайлап алу мөмкинлеге зур. Шуңа күрә бу дәвалау алымы булыр дип уйлыйм. На данный момент, наверное, лечение будет оставаться такого плана. Айнагүл Жалдошевна, сезгә тазалык, пациентларыгыз тизрәк дәвалансын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рахмат, сау булыңыз.